Tatarstanda gına түгел, илебезнең байтак төбәкләрендә эшләүче татар теле укытучыларын Республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы Бөтендөнья татар конгрессы белән һәр даим җыйнап семинарлар, форумнар һәм съездлар уздырып торалар. Ә бүгенгесе яңа форматта уза. Безнең максат әлеге җыенны киләсе елга инде халыкара дәрәҗәдә үстерү һәм тәрбия, белем, тел буларак киң колачлы, күп кырлы. Әлбәттә ел дәвамында Бөтендөнья татар конгрессы Мәгариф һәм фән министрлыгы белән бергәләп уздырыла торган чаралар шактый безнең. Семинар, киңәшмәләр, җыеннарыбыз, халыкара олимпиада, җәйге аланнар, квалификация укытучылар өчен, переквалификациялар, безнең төбәкләрдән килүче студентларыбызны укыту. Менә ул мәсьәләләр ел дәвамында безнең дистәләгән проектлар белән, җыеннар белән бар. Быелгы Туган тел форумына Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән 800 укытучы, мәктәп директорлары, төбәкләрдә эшләүче татар автономиясе рәисләре белән бергә беренче тапкыр Каюм Насыйри үзәге җитәкчеләре дә чакырылды. Бүгенге көндә безнең 13 үзәгебез эшли. Аның 10-сы Россия төбәкләрендә, 3 үзәк чит илләрдә, Казакъстанда, Кыргызстанда һәм Үзбәкстанда. Бу үзәкләрдә татар теленә кагылышлы төрле дискуссион клублары оештырыла, мәдәни чаралар үткәрелә. Сер түгел, бүген илебез мәктәпләрендә ана телен укыту өчен сәгатьләр саны ел сайын диярлек кими бара. Элекке безнең татар теленә бирелә иде учебный планда 6 сәгать. 6 сәгать ул бик яхшы иде. Потому что өйрәнергә кирәк татар телене. Аннан сәкертеңне 6 сәгатьтән калды 4 сәгатькә. 4 сәгатьтә уже проблемалар получается, потому что без өйрәнә алмыйбыз. Хәзер безнең әтмешли инде яңа ФГОС килде. Яңа ФГОСта безнең хәзер вообще калдырдылар 2 сәгать. 2 сәгать ул бигрәк тә. 2 сәгатьтә, односына 2 сәгать укытып, ланнарны татар теленә рәтеп булмый. Мордовияның Белозерье авыл мәктәбендә 400-гә якын бала белем ала. Киләчәктә балалар саны артканлыктан бүген авылда яңа мәктәп төзелә. Мәктәптә татар теле укыту беркайчан да туктатылмаган. 2 сәгать татар теле укытыла, 1 сәгать әдәбият укытылады. Һәр ел безнең балалар Мордовия республикасында беренче урыннар алып, Татарстан республикасына килеп, олимпиадаларда участвовать итәләр. Быелгы көндә бездә яңа мәктәп салына. Балалар саны елдан ел арта, бик яхшы эшләп килә балалар бакчасы. Татарстанда гына түгел, Россия төбәкләрендә дә татар теле укыту өчен республика җитәкчелеге һәр даим мәктәпләргә ярдәм итеп тора. Төбәкләргә ел сайын миллионлаган сумлык дәреслекләр, методик кулланмалар китеп тора. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәсе буенча, Татарстан китап нәшрияты мәктәпләр өчен татар рәссамнарының эшләрен һәм Татарстанның тарихи урыннары төшерелгән фоторәсемнәр җыентыгын төбәкләргә бүләк итеп әзерләгән. 20 меңнән артык комплектлар, һәр берсе Бер комплектта ничә рәсем? 10 рәсем бер комплектта. Мәсәлән, булар 10 репродукциялар һәм фотосурәтләр 10. Һәр берсе 20 мең. Узган елларда укытучылар өчен үткәрелүче зур җыеннардан аермалы буларак, беренче тапкыр уздырылучы быелгы Туган тел форумында тел темасы гына түгел, милли тәрбия һәм хезмәт темасы да күтәрелде. Күп кенә эшләр эшләнә һәм аның нәтиҗәсе бар. Шуңа күрә шушы юнәлештә безгә киләчәктә дә барырга кирәк, бергә булырга кирәк. Безнең телебез безгә кирәк. Анда кемгәдер кирәк дип уйлыйсы юк. Менә үзебездән башларга кирәк. Гаилә, балалар бакчасы, мәктәп. Монда укытучының роле бик зур. Бүгенге заман укытучысы ул хәзер укыту, үй эше биреп, дәфтәр тикшерү белән генә чикләнергә тиеш түгел, ныклы милли тәрбия белән дә шөгыльләнергә тиеш. Хәзерге заман татар теле укытучысына зур миссия йөкләнә. Ул алдынгы фикриясе һәм омтылышлар үрнәге буларак туган телебезнең горур урынын, сафлыгын, төзеклеген сакларга хезмәт итәргә тиеш. Моның өчен бүген киң мөмкинлекләр, заманча шартларда булдырылган. Федераль закон тарафыннан туган телдә белем алу, Россия халыкларының туган телләрен өйрәнү хокукы белем бирү программаларының мәҗбүри өлешендә калган. Төбәкләрдән килгән укытучыларны яңа шартларда ана телен укыту белән бергә милли тәрбия бирү, хезмәтне һәм сыйныфтан тыш чараларны оештыру тәҗрибәсе белән якыннан таныштыру өчен Арча районындагы белем бирү оешмаларына алып бардылар. Каз кишенең тоже үзенең ниләре бар, юллары бар, сез аларын беләсез инде. Күбегезгә инде әйтеп татыру кирәкмидер дип уйлыйм. Казның һәр әгъзасын туйларда да кызык итеп бирәләр бит инде. Кайсы җирен кемгә, кайсы җирен кемгә, бөтенсендә шулай дип иләшә торган үзенең бер кешесе була. Әлбәттә инде бу көнне биредә хуҗалык эшләренә өйрәтү, күлмәк тегү, токмаш басу кебек кирәкле эшләр белән бергә сөйләм телен шомартырга, татар биюләренә дә өйрәттеләр. Шул кадәр яңа тәҗрибәләр алдык.
Kişkine bakça balalarından nerse üretkenler zor ulularına kadar. Biz Tokmaş'ta kestik, Kazimesi'nde de bulduk, Ollagi'de de bulduk. Ondan sonra Tatar halkının hazineleri bilen de tanıştık. Hatta büyü bilen Tatar halkının büyü örneklerini de aldık. Iraklardan kelgan o'qituvchilarga hozir Tataristanda olgan boy tajribani o'zlaridagi maktablarda kullanıp balalarını zor turmushga hazırlaysa qola.